Ян туган авылында яқты дөньяга килеп, бүгенге көндә югары ярке авылында гомер кичерүче, яраткан тормыш иптәшем, кадерле әтиебез Илдар Әхсән улы Фахруллинны 55 яшьлек юбилей белән ихлас күңелдән тәбрик итәбез. Тормышчан, һәр вакыт киңәшкә, ярдәмгә әзер, улы йөрәкле яраткан кешебезгә ныклы сәламәтлек, жан тынычлыгы, гаилә бәхете телибез. Әтиебез гаиләбезнең ныклы терәге, таянышы, кадерлесе, туганнар өчен хөрмәтле үрнәк элгесе. Ул яшьлек таңнарында әниебез Зилә белән очрашып, кавышып, инде 30 ел бер-берсенә таяныч булып гомер итәләр. Безгә ике улларына гомер бүләк итеп, тиешле тәрбия биреп үстерделәр. Бүген олы уллары Ленар Агыйдел шәһәрендә полиция бүлегендә хезмәт итә. 2017 елда яшьлек мәхәббәте Элиза белән үз аллы тормыш корып җибәрделәр. Кече уллары Денис Нефтекама каласында Башкорт дәүләт университетының юридик факультетында белем ала. Әтиебезнең киң күңелле, үтә дә туган җанлы булуына без генә түгел, туганнар, дус ишләрдә соклана. Ул гадел, кешеләргә карата ярдәмчел, хәстәрлекле булу белән хөрмәт казанган кеше. Афган сугышы ветераны. Шактый еллар Себер якларының Сургут шәһәрендә намуслы хезмәтен сала кадерлебез. Бүгенге мол рәхәт тормышыбыз, бәрәкәтле дөньябыз белән без аңа рәхмәтле. Әтиебезнең тырышлыгы, хезмәт сөючәнлеге бала чагыннан килә. Ул 7 балалы гаиләдә туып үсә. Барысына да эш җитәрлек төшә. Кадерлебез олы йөрәкле, изге күңелле кеше. Якты дөньяны бүләк иткән әнкәсе Бибиямалны соңгы юлга озатканчы игътибарыннан, кадер-хөрмәтеннән калдырмады. Шушы көннәрдә әнкәебез, картыебыз 93 яшькә җитеп, якты дөньялардан китеп барды. Урыны җәннәттә булсын. Кадерлебез, киләчәктә дә безгә шулай һәр якта үрнәк булып, исәнлек, саулык белән тырышып тапкан малыңның рәхәтен күреп, әниебез белән пар канатлар кагып, безнең яхшы хәбәрләрне генә ишетеп, бәхетле, озын-озак гомер итәргә язсын. Безнең өчен һәр чак шулай терәк таяныч булып, гомер юлыбызда якты маяк, тормыш күгебездә якты йолдыз булып балкып, күтәренке күңел, шатлык сөйнешләр белән яшә. Күпме булса җирдә изге теләк, без телибез сиңа барында, аппак карлар кебек бәхет яусын, туган көннең һәр бер таңында. Йөрәгеңдә җыйган яхшылыклар, изгелекләр булып кайтсыннар. Туар таңнар алып килсен сиңа, сәламәтлек, бары шатлыклар. Сине яратып һәм хөрмәт итеп, тормыш иптәшең Зилә, улларың Ленар һәм Денис, киленең Элиза, Денисның йөргән кызы Эльвина. Хөрмәтле Илдар Әхсән улы, матур гомер бәйрәмегез котлы булсын. Әле сез каршылыйсы якты ал таңнар, бәхетле, ямьле көннәр сезне куанычлы, яхшы хәбәрләре, шатлык сөйнешләр белән көтеп торсын. Тормыш күгегездә бәхет кояшыгыз балкып торсын. Бары юлларыгыз уң якты булсын. Гаиләгезнең җыр бүләген сезгә җиткерергә ашыгабыз.
Haydi Elifhanur. Nişe günde tökünşe, mümkün tökül. Su şaşırdı buyuma bustı, su şaşırdı buyuma bustı, sürdürdü boylarında. Bir su tamışlarıday, bir su tamışlarıday, boğazım suylarında. Boydan eldirmişke, boydan el, şişmege düşemeli, şişmege düşemeli. Kovan seni süyen diye, süyen kovan seni diye, sırrını şişemeli, sırrını şişemeli. Jeyleriniz motor olsun kızlar. Tuğanlarınız, dostlarınız bilen bäxetli bulağız. Elifhanur balkonumuzni bütünley kurmay yükselerler. Eldirmiş yoklarım bizi, eldirmiş yoklarım bizi, müebbet kuzenleri. Ot yürekli jigitler, ot yürekli jigitler, dingdeşsiz güzelleri. Boydan eldirmişke, boydan el, şişmege düşemeli, şişmege düşemeli. Kovan sinesi yanı